Фәрит Вәлиуллинның картиналарында табиғат күренішләрі реаль шын барлықтағы көбік сүретленген. Нақ шулу зіншәлігі білен олар өзіне жәлі бейдем. Шәхарда туып өскен кішінің ауыл тұрмышын нешік бар шула жеткіруі көргәзмеге келген сәнғат сүйушілеріне тоң қалдырды. Мұнда татар мұны, мұнда татар жаны, мұнда мені көңіліме бик яқын келген татар рухы. Ауыл темасы, мен мұны шаққатан бұл бит шәһәр художнигі, шәһәр рәссамы. Әмәләкен мұнда мұна бүтін ауыл мұхитын ұттыған мұна. Ауыл кішілік бұралмағаны да көріп, мұна күту, мұнда ерейімі, мұнда ауыл қырылары көрініп кетті, ауыл ұрамлары. Оланы өзінше тұйымлап, рәссам көз аша бізге үлемаған жақтан матуритіп кетіріп бере білі. Фәрит Вәлиуллин көргәзмәсе белән бүгелмәдә беренче тапкыр. Бирде аның хезмәттәшләре һәм сәнгать сөйүче бүгелмәләр җылы каршы алды. Яңа төрле иҗат җимешләре белән танышу мөмкинлеге алар өчен илһам чыганагы булып тора. Профессиональ рәссамның эшләре бихисап һәм алар югары бәяләнә. Шуңа күрә бүгелмәгә ул бары берничәсен алып килә алган. Здесь есть и работы, композиции, есть и пейзажи, но пейзажи ранее, скажем. Большая часть работ, конечно, то сейчас в Булгарах находится музей булгарской цивилизации и музей исламской культуры. Фәрит Вәлиуллин шулай ук дан алган монументалист. Казан шәһәренең танылган объектларын бизәүгә аның кулы тигән. Внутренняя часть купола Кул-Шариф, которую мы делали год, вот сделали. И потом следующей работой было восстановление фасада вокзала в Казани. Вот это наша работа, я не скажу, что моя. Делали и мои коллеги тоже вместе. А в прошлом году мы уже завершили музей булгарской цивилизации. Вот там сейчас открывается музей, очень большой, я думаю, будет интересно приехать посмотреть историю нашего народа. Это от хунов до казанской, скажем, до казанского ханства. Күргәзмәдә табигать, авыл тормышы күренешләрен һәм татар милләтенең бөек шагыйры Габдулла Тукай сурәтләрен күрергә мөмкин. Казан рәссамының эшләре белән танышырга теләүчеләрне татар мәдәният үзәгендә сәгать иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр көтеп калалар.